Тапшырыбызның эксперт өлешен галимдар менән дәвам итәбез. Безнең студияла Нәркәс Хөбетдинова, филология фәннәре докторы. Әйнә һәм гайнә кояшты коткару. Хәзер экранда күренәсәк Хурат, шулай дип атала. Уның авторы Ялил Сөләйманов. Ялил Сөләйманов, әйдәгез Хуратты көтәйек. Һәм ошо легенда әйнә һәм гайнә ниндирәк легенда ул? Сезгә хәерле көн. Рәхмәт. Бүгінгі күнге біз әйнә менән гайнә легенданың 3 вариантын беләбез. Оны 1963 елда Киремәргән, ошо Бардар районында булганда язып алган. Ошо 3 тексты бергә, ошо 3 вариантты бергә укмаштырып караганда бер матур гына бер сюжет килеп сыга инде. Онда булһа, мына 2 агалы костылы әйнә менән гайнә караңгылык теге тол елгаһа аша икенче кар якасы калыр һәм монда караңгы халкын бер мөхит була. Әмма ләкин уның елгаһы, онда ул yerдән елгаһы, мул елгаһы, яшеллек күп, яшел үләннәр күп. Демәк, малга, асрарга, мал көтәргә теге күсмә тормыш менән яшәгән халык өчен бик уңайлы ер. Һәм улар шул ердә торып калалар, һәм кояштың урланганлыгын белеп калалар да. Мына ошо арзатынан булган мифик зат бедәвесе Шурали инде персонажы, герое. Насар персонаж. Ул уны урлаган була һәм мына агалы кустылы кояшты теге уның тоткыннан сыгарып, кире урына кайтарып куялар. Һәм шул ердә инде торып калып, үзләренең нәселен яйып берәләр. Моны кыскасы әйткәндә. Тагыла Хураттар булырга тиеш, булан Хуратты, кояш Хуратты. Ошо темага автордан Хураттар. Тагыла бер Хурат булырга тиеш. Шулай мына бында шул буландың хәрәкәт итү күренә инде. Бу шулай охшашрак Хурат. Һәм хәзер тагыла Ялилдин Хуратына кайтасакбыз. Икенче легенда буенча һуңнан гайнә генә торып каламы шулайрак? Әйе, шулайрак. Бер вариантта шулай әйнә һәлак була, бая аркылынан гайнә торып кала һәм гайнә шул аргы ул хыдырып торып үзенсә тәрбияле һәм ул кызга әйләнә. Кызга әйләнгән шулга өйләнә. Өйләнеп шул токымдан инде гайнә ыры барлыкка килә. Ошо легенда буенча. Ошо легенда буенча. Бик матур легенда, һәм ул бик билдәле түгел, битәлгә тиклем. Ул билдәле ул. Мына ниндәдер кимәлдә без галимдар аны әйләнмәләм килеп тикшерә идек. Мына Әхмәт Сөләйманов тикшерә торгайны. Һәм мына 2019 елда без Бардар районына экспедиция сыккандан һуң шул темага кире кайтырга туры килде инде. Тагыла бер тапкыр әйтеп үтәйек, бу картинаның авторы Ялил Сөләйманов. Каләм менән эшләнгән, һәм шулай итеп билдәле галим һәм эпостарда өйрәнүче Әхмәт Сөләймановтың балаларының иҗады һәм эзләнүләре ярдәмендә без бүген гайнәләрнең асыл хазинаһына, матур легендаһына күз һалдык.